бары тек менә бір әкреннән суксагыз да уже бір сугуга санала 5 тапкыр сезгә 5 мөмкинлек 5 тапкыр сугып иң менә бу бүкәннең Рәмі үзәгенә керткән егетләр беренче 3 урын алган егеткә без инде 3-2-1 балл бирәбез. Безнең линейка бар үлчәргә бар. Бар. Дуслар, бу инде бик матур бәйгебезнең берсе егетләрне көчен хәзер сынайбыз. Һәм монда инде бернинди җирәбә дә булмаячак. Беренче санасында чыгыш ясаучы Салаваттан башлый әлебез. Әйдә Салават. Менә мощный шүрешне тотып, менә 650 кадак. Дуслар, тотта. Хәзер менә шунда куясың, кадакны куйдың. Менә син уже бер тапкыр сулу, уже ул бер мөмкинлеккә кергән дигән, бер тапкыр сулуга кергән. 5 тапкыр гына сулырга ярый. Любой тешенә ярый. Менә кайрысына гына, менә нигенә генә, кайры белән үзәк арасына гына кертә монда. Менә монда. Аңладыңмы? Всё. Болельщиклар, жанатарлар, siz koyu. Hazırlanın. Hava gitti. 1 2 5 4 5 Buldu Murat. Buldu. 5 tapkırına kerek ve sen 6 tapkır soktun. Meskin kalak. Рәмиттің. Dokta 6 tapkır 6 buldu. Min karaganda bir 2 santimetre istiyorum. Şu 6 tapkır sokkanına 6 hem 8. Birinci номер астында шығыш жасаған егеттеріміздің жазып қойыңыз. Жюри ағзалары 8 сантиметрға шығып қалдық алағы. 8 сантиметр. Әйда кеттік. Мұны қазір бұлай тегәріміз. Бұл егет тұрмасын. Әйдә икенче егет. Так, тукта, фамилиясын исемен әйтик. Ләйсән, син әйтеп тор. Мулахметов Данил. Әйдә. Беренче тапкыр сулы тоже керә уже 1. Әйдә. 2 3 4 Молодец! Так, қарайбыз. 3 сантиметрға шығып қалды балаға. Әйдә. Үшінші сан? Мухаммедгалиев Инсаф. Әйдә Инсаф. Инсаф, ха-ха, көрдің бе Инсаф? Қолы білән тұқты, молодец. Оның чөкіш тұтқаны бар. 1 2 3 4 Болды 5-ші. 5-ші тапкыр керек мәлі. 5-ші тапкыр соқсан бұл өкенді ярайдың уже. Әйдә. 4-ші номер Нигматуллин Раушан. Әйдә Раушан. İki, 5, 4, 5. Buldu. Oldu. Молодец. Kızlar qarab turыңыз менә егетләрне. 5 сантиметр шаярмалы. Так, 5 сантиметр менә мондый егетләр булганда инде өйдә тәртип булачак. Хуҗалыкта. Давай. 5-ші номер Сахабиев Камиль. Әйдә Камиль. Булды. Алай. Давай, әзерме? 1, 2, 3, 4. Молодец. Менә сарманнар шулай кертә калган. 6-ші катнашучыбыз Тимиров Раил. Раил шаллы егете. Син былайга кертеп көтәсең былай. Әзерме? 1, 2, 3, 4, 5. 5 oldu. 7-ші номер Халиуллин Исаф. Қарап тұрғанына жеңіл бар. Мына шул қалаққа сен қалтыраған құллары білән әктіріп қора әлі. 7 сантиметр шығып қалды қадағы. Әйдә, қана кертіп өтірәбіз.
Халиуллин Инсаф. Әйдә, Инсаф. 2, 3, 4. Молодец. Дарин. Молодец. Инсаф. Бүкәннең ширик җире таптым ул. Харисов Раиль. 8-нче номер. Әйдә. Давай! 1, 2, 3, 4, 5. Молодец. Молодец. Тагын бармы? 9-нче номер Хасанов Илмир. Илмир, әйдә. Üç, dört, beş. Менә әтиләре, бабалары карап торса әйтер иде. Кайсы җирендә агач йомшаграк дип. Так, монда 6 сантиметрга чыгып калды калак. 6 сантиметр. Һәм безнең соңгы катнашучыбыз Шаймиев Айнур. Bir, 2, 3, 4, 5. Молодец. Bittimi şunu göre? Dostlar, менә хәзер жюри әгъзаларына игътибар булай итәбез. Калакларын менә шушы 5 мөмкинчелеккә сыешып, бүкәнгә теге эшләпәсенә хәтта кертеп бетергән егетләргә 3 балл. Сразу 3 балл куябыз. Инде калган егетләр ничә сантиметрга кадак чыгып калды. Шул исәптән инде 2нче урынга 2 балл бирәбез, 3нче урынга бирәбез 1 балл. Без инде хәзер аларны игълан итеп тормыйбыз. Нәтиҗә ясаганда күздә тотарыз дип калабыз.